Теге гомумән безнең җырлар кызык ул тәрҗемә итсәң. Шулай берсендә сорыйлар миннән. Ну, безнең татарлар кайда күбрәк җыела, һәрвакыт җырлыйбыз теге Инсаф Хабибуллина җырын теге. Талларга качты саны дугач, мин аны эзлим менә. Матур җыр бит инде талларга. Яратып җырлыйбыз, хәзер шулай сорадылар миннән. А скажите, пожалуйста, про что эта песня? Всегда татары поют эту песню, мы не понимаем. Скажите мне суть, пожалуйста. Ну, берәү килде дә инде. Ну, мин әйтәм, ну, нәрсә, ну, талларга качты саны дугач, мин аны эзлим менә. Әйтәм, и вы спрятался соловей, я его искать должен, что ли? Жойраш. Сандугач керде күңелгә җырламый түзим менә. Я говорю, в душу залез соловей, не стерплю, сейчас спою. Күп инде кызык хәлләр булганы бар. Шулай бер концертта алмагачларын җырларым теге. Алмагачлары, сайрый сандугачлары. Яраткан җыр үзе халкыбызның сайрый алда инде бу. Күрәсең, шәһәр кызы кайткандыр инде. Белмим. Казан кызлары инде. Такая фифа казанская. Кря минем янга, здравствуйте, минем здравствуйте. Ой, так ваша песня понравилась мне, да инде. Я хочу купить ваш диск. Я говорю, ну, диск, я говорю, вот после зимних концертов собираюсь, пока ни одного диска. Ну, я говорю, а какая песня? Вот эта песня про рыбу. Я говорю, про какую рыбу? Вот поете же консервы, что ли? Сайра, сагандра, башлады. Әлбәттә кызык хәлләр була. Ну, точку топты күбәләккә дә тәрҗемә. Берсендә сорадылар шулай ук, русча җырлагыз ди. Яратабыз без инде, кичәләрдә җырлыйбыз. Күбәләк гөлләргә кунса, гөлләр тибрәләм микән, күбәләк гөлләргә кунса, гөлләр тибрәләм микән. Шуның хәтта русча җырларга кушалар. Мин каян тәрҗемәсен белмим, аның татарчасын аңламыйм әле мин. Күбәләк гөлләр тибрәләм микән. Менә тәрҗемә итеп кара. Ул да мине сагынганда күбәләгем, түгәрәгем, асыл кошым, сандугачым. Истәгъфирулlah. Аллаһ җибәр. Уйладык, җаен таптык. Күбәләк гөлләргә кунса, гөлләр тибрәләм микән. Бабочка цветка коснется, и цветок колышется. Ул да мине сагынганда, күбәләгем, түгәрәгем. Ты по мне соскучился, бабочка, кругляшок. Җайлап чыктык әлбәттә.